Җыры кала. Кеше китә, җыры кала. Матур көе кала көйләргә. Үзеннән соң якты нуры кала. Еллар буе сагынып сөйләргә. Сара апа якты бер нур булды. Эче, тышы тулы бер җыр булды. Кулларының һәрбер бармагыннан үзәкләрне өзә торган моңнар туды. Дөнья матур, дөнья киң дип җырлады. Шәфкатьлелек булды йөрәк түрендә. Моңнарны күк челтерәп көлә иде. Матур иде аның күңеле дә. Татарның бер сөйгән кызы иде. Җыры төсле матур калфак киде. Кайда йөрсә, кая барса да, һәркем аны зурлап башлый иде. Гомер буе ул Казанда яшәсә дә, Җыр аның һәрбер өйгә керде. Очрашканда хәтта күзләреннән тамчы-тамчы моңнар тама иде. Кошлар да бит туган җиргә кайткач, моңга күмә кунган агачын. Татар халкы һич тә онытмас үзенең моңлы сандугачы, җырчы сандугачын.